Нихау, дуслар, сәлем тим. Бында ялган кыдыр егеттер катайсатага әллә ничә һүзләр белә. Без мәктәп олимпиадаһына килдек. Өфө фән һәм технологиялар университетында мәктәп укучылары өчен Кытай теленнән олимпиада үткәрелә. Исемле Кытай иле белән бәйле Нефрит юлы дип атала. Был олимпиадада 5 класстан алып 11 класста белем алган укучылар көч сынаша. Кытай теле иң катмарлы тел булып саналса ла, был дәрес белән кызыккан кыдыр егеттер күп икән. Ни өчен Кытай телен хайланан? Кытай теле авыр булса ла, ул бик кызык, чөнки Кытай телендә иероглифлар һәм тоннар бар. Миңа Кытай теле нык охшай. Иероглифларны ничек исендә калдыраһың? Күп аудиолар тыңлайм, иероглифларның ничек дөрес яңгырганны өйрәнәм һәм үзем дә өйрәнәм. Тантаналы асу өлеше тамаша залында үтте. Уважаемые родители, болеющие за... Кадерле ата-әсәйләр, балалар, хәзер Кытай теле бик популяр. Кытай теле иң-иңдәрен кызыксындыра, иң акыллылар, иң һәләтлеләр бүген бында йыелган. Оештыручылар укучыларны олимпиада кагыйдәләре белән таныштырды. Уңышлар теләнеләр. Олимпиада тулыһынча Кытай телендә. Бында йыелган кадәр иероглифларны язып укырга гына түгел, грамматиканы, кагыйдәләрне дә яхшы белергә тиештер. Олимпиада ничә этаптан тора? Олимпиада 2 этаптан тора. Беренче этап ул язма эш. Без төрле заданиялар эшләбез, а икенче этапта без укытучылар белән Кытай телендә һөйләшәбез. Олимпиадага ничек әзерләндең? Укытучы белән күп заданиялар эшләнек һәм күп темалар һәм иероглифларда кабатланык. Олимпиада 2 өлештән тора. Беренчеһе язма эш. Икенче өлешендә катнашучылар бер-береһе белән төрле актуаль темаларга фикер алышачак. Әңгәмәләшү Кытай телендә. Был өлеше күпкә кызыграк һәм күңеллерәк булыр дип уйлыйм. Еңүчеләрне һәм призерларны дипломдар, истәлекле бүләкләр көтә. Вәт каддар афариндар. Тистәләгән иероглифларда ятлап Кытай телендә һөйләшеп кара әле. Еңелдән түгел бит. Олимпиадалар ниндәй генә фәндән үткәрелмәй. Кызыккан дәресегез булса, һәйдә үзегезне һынап карагыз. Был зур тәҗрибә. Назгөл Габитова, Дан Хамитов, Тау-Тау хәбәре өчен.